Allah Тәгаләнең кушканы хикмәте менән җәмгыятебез күп яклы. Унда байдар һәм ярлылар, көсле һәм көсһезләр, сәламәт һәм авырулар бар. Төрле булуыбыз менән үзенчәлеклебез һәм һәр кемдең Раббынан бирелгән хукугы бар. Динебездә ярлыларның, көсһезләрнең һәм социаль яклауга мохтаҗларның хукугы расланды. Allah Тәгалә безгә ярдәм күрсәтүдә йөкмәтте. Исламда социаль яклау Qur'anda bir neçə tапqır tasvirlanğan birdəmliktin sağlışı. Dinimiz күзлегеннән караганда ярдәмгә мохтаҗ кешеләр өчен якыннары гына түгел, бөтә җәмгыятебез яуаплы. Шатлыкта ла, кайгыла ла бергә. Күптән түгел Өфө каласы хәләл кафеларның берендә үткән сарала ошо татулыкты яңа бер исбатланы. Башкалабызның бәрәкәтле эш һәм Гел янымда бул исемле хәйрия оешмалары мөмкинлектәре сикләнгән балалар өчен зур байрам үткәрде. Наша организация работает с 2015 года. Мы сами, родители, особенно детей, объединились для того, чтобы создать организацию и оказывать помощь друг другу. Финансовую помощь, благотворительную помощь. То есть мы регулярно проводим мероприятия детские, регулярно проводим праздники, акции различные, направленные на помощь детям. У нас очень много таких детей, что им нужна наша любовь, наше внимание и забота. Безнең хәйрия фондның без менә мохтаҗ кешеләргә ярдәм күрсәтәбез. Азык-түлек менән ярдәм итәбез кешеләргә. Бездә склад садака эшләй. Монда кешеләр безнең киемнәр, аяк киемен алып килә мохтаҗ кешеләргә. Шунда ук азык-түлек ярдәмен күрсәтәбез. Күп кенә ярдәм күрсәтәбез медицина яктан, обследование, лечение. Шундай эшләр эшләгәндә һәр көн күрәһең, шул Алла Тәгаләнең ярдәмен кайсакта аксаһы ла булмай. Алла Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә бит инде. Белмәгән ердән мин һезгә ярдәм бирәм, аксаһы ла килә. Кайбер сакта бәдәлә ишетмәйдәр. Бүтә булган үзебез көсебез җитмәй. Кайбер ишектәрдә асарга. Шул вакытта Алла Тәгалә ишектәрдән дә аса, кешеһен дә бирә, аксаһы ла килә. Аллага шөкер. Шул юлда кешеләр шул юлда эшләһә, булһа, нискенә булмаһын, улар моны бәрәкәтте күрәләр, һизәләр. Шуңа шу эштә эшләр дидем. Аллаһ Рәсүле галәйһиссәлату вассалам әйткәнсә, авыр хәлдәге кешегә хөрмәт һәм ярдәм күрсәтү, җәмгыятьтә алга тәрүсе, бәрәкәтте ишәйтүсе матур гыйбадәт. Рәсүлебез саллаллаһу галәйһи вассалам үзе лә мөмкинлекләре сикле адәмнәрне илтифаты, йылылыгына сырнаган. Уларның яшәү һәм хезмәт шартларын еңләйтергә тырышкан. Көндәлек тормышта уңышка өлгәшергә булышлык иткән. Балаларны, уларның ата-әсәләрен күңелле тамашаһы менән кинәндергән оешмаларда, ошо һәм башка хәйрия акцияларда буйымга ашыручы Гөлсем Гали кызы Курбанованы 157-нче мәктәп, шулай ук Өфөнең сервис һәм туклану индустрия колледжы ирекмәннәрендә изге ният берләштергән. Барыһы ла йөрәк кушуы буенча эшләй. Игътибарыбызга, һөюгә мохтаҗ күңелләрне йылыта. Әнкәйттә торганы. Мин бу 8нче бала да әнкәйттә торганы. Кызым, бер тин бирсәң, Алла Тәгалә 10 тин сиңа кайтарып бирә. Бер тәңкә бирсәң, 10 тәңкә бирә кайтарып сиңа Алла Тәгалә. Яхшы кешеләр күп, дөрес. Бирергә теләүчеләр дә күп. Әмма күп кеше белми, кайда кемгә һәм ничек бирергә. Аның әһәмиятен аңламый, аның аслын аңламый. Моны шуны иренмәскә кирәк, тырышып аңлатырга кирәк. Әмма Пәйгамбәрсәм әйтә бит, ла тадхулул җанната илля рахимун. Бер кем дә җәннәткә кермәс, тик мәрхәмәтлеләр генә ди. Ана шул мәрхәмәтле булу, мәрхәмәтле булмау садака бирү дә шул мәрхәмәт булу. Шуңа күрә Коръән-и Кәримдә Алла әйтә: "Удгу иля сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасана ваҗадилхум биллати хия ахсан." Удгу шакыр, кайда шакыр? Аллаһның юлына шакыр. Садака бирү, мәрхәмәтле булу, ул да Аллаһ юлы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күрсәткән юл.
Allah'ın yoluna şakır, nişegip şakır? Hikmet bilen şakır. Matur edip şakır. Allah'a anlagan tilde şakır. Allah'ını biterleme, senin baylığın küp, niye bilmişsin, niye sen şulay soransın, eğitme alay deyip. Matur edip anlat. Sadakanın ehemmiyetini anlat. Ecrin anlat. Bugün birgen sadakan sana cennette yurt bula, cennette rizık bula, cennette kiyim bula deyip gadi tilde anlatsan, küp kişi anlayın. Anlamaganına dua kılara gerek. Ol anlamaganı biten akıl bile anlamadı. Tugil. Olana yüreği yabuk. Gönüllü yüreği yabuk onu anlamadı. Akıl bile anlıyor ama yüreğine kuvveti almıyor. Anladı anlatırak gerek. Ya kardeşim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de hitap et. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sam'ihim ve ala absarihim ghishawa ve lehum gazabun gazim. Allah'ın yüreklerinde yabuk bulur. Kulaklarında da yabuk bulur, gözlerde yabuk bulur. Hem onlar yabuk bulurlar demekte. Onlarga cehennemde cehennem gazabı da katı bulacak. Şuna göre sadaka birsen, sadaka şu cehennem utun sündür deyip anlatkanda kübüs anlayın. Allah Yesihe sallallahu aleyhi ve sellem garip kişiye din hukuklu şahıs itip qaragan hem yardım etu menen birge yışkına yumuşunda kuşkan. Allah vaade etken ahirettagi bulakları menen hüyindirip, ulardan keyiflerin kötergen. Bäxitibizden izki yürekten kılgan gamellerbizge, kurhetken yardamыбызга turanan-tura bäýli ekenligin sahabelerine anlatkan. Eýe, yardam kurhetdoo iň äwel özübüz üçün gerek. Bugünkü sarala bar nämeni ihlas kabul etken balalar da bizge yardam ete. Fani hem baqy dünýalagy bäxitibizde işeýte.